Диктор профессиясы турында сүз алып барганда, бүген әлбәттә бераз уйланырга туры килә. Ни өчен дигән вакытта, чын мәгънәсендә классик дикторлык чоры узып китте дип саныйм. Әйе, ул каядыр 30-нчы, 40-нчы еллардан башлап, һәм инде әйтергә кирәк, 60-нчы, 70-нчы елларга кадәр диктор нәкъ шулай булырга тиеш дигән караш яшәде һәм яшәде дә ул, шулай булды да. Ни өчен дигән вакытта аның классик үрнәкләре бар иде. Илебез күләмендә алган вакытта Юрий Левитан, Ольга Высоцкая, Владимир Герцог кебек чын мәгънәсендә шул чор таләп иткән дикторлар сыйфатларына туры килә торган шәхесләр. Безнең үзебездә инде әлбәттә Әминә Сафиуллина, Камал Саттарова, Айрат Арсланов, шундый чын мәгънәсендә халык диктор итеп кабул иткән осталар бар иде. Ул вакытта чынлап та менә без әйтәбез. Сталин үзе чоры өчен үзенең карашларын, фикерләрен халыкка җиткерүнең иң үтемле чарасын тәэмин иткән шәхесне дә тапкан дип. Ягъни Левитанны. Чынлап та Левитанның радиога чын мәгънәсендә шулай информацияләрне үз стилендә җитди итеп, саллы итеп, үзәгенә үткәреп, җиткерә торган булып җиткерүе, җитешүе Сталин ярдәмендә булды. Левитанның сөйләмендә кимчелекләр булган. Ул Вологда өлкәсеннән, ягъни русларның олаштырып сөйли торган диалекты вәкиле. Әлбәттә, аның нишләптер театр юлыннан китәсе килә, әмма театр училищесына аны кабул итмиләр, сөйләмендәге шул кимчелекләре өчен. Аннан инде ул күрә урамда бер белдерү. Менә Бөтен Союз радиосына техник хезмәткәрләр кабул итәләр икән. Менә шул сәнгать дөньясына якынрак булу өчен ул шунда бара һәм аны алалар. Тора бара аңа ТАСС хәбәрләре, ягъни республикаларда, районнарда чыга торган газеталар өчен үзәктән җибәрелә торган материалларны тапшыручы итеп билгелиләр. Аның өчен ярар дип уйлыйлар. Һәм менә бер тапкыр аның шушы тапшыруны әкрен генә теге диктовать итеп утыруын Сталин тыңлый. Бит ул тапшыруны менә минем ул вакытта үзем дә алып барган булды. Башта шушылай әкрен генә яздырып утырасың да, аннан текстның дөрестлеген тикшерсеннәр өчен әйбәтләп тулысынча укып чыгасың. Менә шушы тулысынча укып чыккан вакытта Левитан үзенең мөмкинлекләре белән, тавыш мөмкинлекләре, текстка мөнәсәбәте белән Сталинга ошап кала һәм шалтырата радио җитәкчелегенә. Менә әле генә шундый материалны кем укыды? Фәлән укыды. Менә 17-нче съезд була. Ул съездда минем докладым булачак. Ул докладны менә шушы егетегезгә укытыгыз дип әйтә ул. Һәм шулай итәләр дә. Менә шуннан инде Юрий Борисович чын мәгънәсендә Бөтен Союз радиосының төп информация укучысы булып китә. Һәм инде ул әлбәттә шушы эшчәнлеге белән легендар шәхес булып әверелде. Бәхеткә минем үземә дә Юрий Борисович белән аралашырга туры килде. 1969 елда мине Казаннан Мәскәүгә дикторлар курсына җибәрделәр. Ул 4 ай чамасы булды. Менә шунда дикторлык осталыгы буенча мине беркеттеләр Левитанга. Ягъни турыдан-туры аның җитәкчелегендә индивидуаль дәресләр алдым дип әйтергә була. Һәм инде моның файдасы бик зур булды.
Минем хәтеремдә тагын бер бик уелып калган хәл булды. Анда инде дикторлар союздаш республикалардан килгәннәр иде күбесе. Каядыр берничә урыннан гына автономия республикалардан бар иде. Миңа аеруча җылы мөнәсәбәтле булды ул. Мин моның сәбәбен соңыннан гына белдем. Чөнки инде ахыргы дәресләрнең берсендә ул әйтте. Татарларга минем мөнәсәбәтем бик үтә җылы дип. Моның сәбәбе ди 1943 елда Левитанның тавышы бетеп китә һәм Сталин аңа әйтә: кимендә 2 атна эчендә тавышыңны төзәтергә тиешсең. Бәлки 3 атнага сузылыр, шуннан да артыкка сузылмасын. Мәскәүдә нинди генә докторларны, врачларны тапмыйлар. Берсе дә ярдәм итә алмый, чөнки күбесе курка да шушы эшкә алынырга. Иштәләр Казанда менә фаниатр бар икән, белгечлеге, хатын-кыз аны чакырып китерәләр. Ул шунда ук дөрес диагноз куеп, дөрес дәвалау билгеләп, Левитанны каядыр шул 3-4 атна эчендә аякка бастыра, тавышын төзәтә. Левитан аның исемен дә хәтерләп калмаган, бик катлаулы исем иде ди. Татарларда элекеге теге я Фәхри Җамал булгандыр, я Гүл Җамалдыр, менә шундыйрак. Ләкин ди, менә татар вәкиленә аның ди үз эшенә мөкиббән киткәнлеге өчен, үз эшен белгәне өчен, мине аеруча яратып дәвалаганы өчен рәхмәтле булып калдым һәм аның сәбәпле бөтен татар халкына мәхәббәтем шушылай матур булып калды ди. Мин бәлки моны беренче тапкыр ишеткән кешедер дип уйлый идем. Әле күптән түгел Маһинур Җиһаншина дигән диктор бар иде. Миңа кадәр байтак элегрәк эшләгән безнең Татарстан радиосында. Аның да бер истәлеге чыккан икән. Ул да шул курсларда булган. Ул да Юрий Борисович җитәкчелегендә укыган. Ул да әйтә, менә татар халкына аның мөнәсәбәте, мәсәлән, миңа үземә ди, шулай бик яхшы булды ди. Димәк, бу очраклылык булмаган икән инде. Менә шушындый Левитан әлбәттә инде үз чорының таләпләренә туры килә торган эталон диктор иде. Хәзер нәрсә? Хәзер заманалар үзгәрде. Диктор ул сүзлекләрдә дә әйтелә, әзер текстны карап, дөрес түгел итеп укучы дип әйтеп. Ул чорда чынлап та шулай иде. Менә мин эшләгәндә цензор кул куймаган бер генә сүзне дә эфирга әйтә алмый идек без. Хәзер хәл бөтенләй башкача. Ирекле сөйләшү бара, халыкка, тыңлаучыларга якын итеп, күңелләренә үтеп керерлек итеп. Шуңа күрә ана кичә классик рәвештә диктор стилендә уку инде читкә тайпыла бара. Дөрес, Мәскәү радиосында һәм безнең радиода да информацияләрне элеккегә якынрак итеп уку әле сакланып килә. Ул кирәктер дип уйлыйм мин, ләкин күпчелек очракта микрофон алдында утыручылар инде дикторлар түгел, бәлки алып баручылар. Менә инде бу очракта аларга бик зур вазифалар өстәлә. Аларның инде белем дәрәҗәсе, дөньяга карашы, фикерләү дәрәҗәсе киң булырга тиеш, шомарган булырга тиеш. Алар нәкъ журналистлар дәрәҗәсендә фикерләргә тиеш була. Ягъни инде язылган әзер текстны дөрес матур итеп
бу гына түгел, бәлки үзеңнең карашларыңны булдырып, шуны халыкка җиткерергә омтылып сөйләргә тиеш ул. Алга таба инде сүз дә юк, алып баручылар төп урынны алырлар дип уйлыйм. Fuat abi, Berkut Tavuş o Tumuş'tan berilgen özünçelik mi? Lakin nidir күнегүләр ярдәмендә менә шул Berkut Tavuşны үстереп буламы? Бу бик кызыклы сорау һәм аңа әлбәттә җавап бер. Аллаһы Тәгаләдән бирелгән бүләк. Тавыш мөмкинлекләре, тавыш тембры шулай бит. Ул инде табигатьтән, ягъни тумыштан килә торган төп күрсәткечләр, төп сыйфатлар. Ләкин шунысы бар, сезнең сорауда да бик тә дөрестлек бар. Ул да булса, андый тавышлы кешеләр тумыштан бик күп булырга мөмкин. Ләкин шул тавышка бик тә үтә җылы, дөрес мөнәсәбәт булырга тиеш. Мәсәлән, тавышы матур булып та ачылып китмәгән, дөрес файдаланылмаган бик күп җырчылар әнә шулай онтылып калалар, беленмичә калалар, үз мөмкинлекләрен файдалана алмый калалар. Менә монда инде әлбәттә мөхит дигән әйбер үзенең ролен уйный. Минем үземә килгән вакытта бабам Галимулла бик матур тавышлы кеше булган. Ул Коръән хафиз, ягъни Коръәнне яттан белүче, имамлыкка шәһадәтнамәсе булган, ләкин инде үзенең туган авылында ничектер яшисе килеп, зур урыннарга, дәрәҗәләргә омтылмаган кеше буларак, авылда яшәүне мәгъкүл күргән һәм инде нидә булса алай зур дәрәҗәләрдә йөрмәгән. Менә шушы бабам бик матур итеп Коръән укый торган булган. Аны үзебезнең авылда гына түгел, тирә күрше авылларда да чакырып укыта торган булганнар. Ләкин инде 1941 елда алданрак әле bütün байлыкларын алып, мал-мөлкәтләрен алып, ярлы итеп калдырганнар һәм 41 елда аны ат караучы итеп куйганнар, яңа оешкан колхозга. Менә шунда аны февраль айында ат тибеп үтерә. Каядыр бер 10-15 көннән мин туганмын. Әйткәннәр, менә бу бабасына алмашка туды инде дип әйтеп. Шулай итеп, мин бик кадерле бер малай булганмын. Әбием остабикә ролендә бик укымышлы кеше иде. Үзе дә матур гына тавышлы, Кыйсаи Юсуф әсәрен күрше карчыкларны җыеп, көйләп, җырлап укый торган иде. Менә шушылар минем хәтеремдә калган. Аннан шунысы бар. Кичкенәдән үк мин нишләптер җырга мөкиббән китә торган малай булганмын. Авылда Мустафа абзый бар иде, менә аларга кайткан кунакларның патефоннары бар иде. Шуннан бакчага алып чыгып, җырлар тыңлауны оештыралар иде. Мин шунда иң беренче барып утырып, шул җырларны тыңлап, утып утырам икән. Һәм шуларны гел җырлап йөрим икән. Менә шушы җыр минем өчен күнегү булган. Тавышны саклау өчен, тавышны үстерү өчен. Һәм инде мәктәптә укыган вакытта, аннан соң яшьсмерлек чорында спектакльләрдә катнашып, җырлы рольләр башкарып, инде Кукмара районында мин җырчы малай булып, җырчы егет булып танылдым. Һәм
Гомерем буе үзем өчен генә булса да җырладым. Әнә ул җырлау, сөйләү тавышын үстерүгә, саклауга да бик нык ярдәм итә икән. Мәскәүдә курсларда вакытта менә эшкә килгәч диктор каядыр үзенең 5-10 минут тавышын кыздырып алырга тиеш дип бик күп күнегүләр өйрәтеп җибәргәннәр иде. Ләкин мин зур студиягә кереп, анда пианино тора, тональностьларны алам да, әнә шул 15 минут җырлап алам, микрофон алдына утырам, минем тавышым инде җырлап тора. Ягъни аны бернинди күнегүләр белән җылытасы юк име. Менә шул рәвешле тавышны, Аллаһы Тәгалә биргән тавышны сакларга кирәк, үстерергә кирәк, аның кадерен белергә кирәк. Шул вакытта ул исән-сау була, яши һәм озак вакытлар сиңа бирелеп, тугрылыклы хезмәт итә ала дип уйлыйм. Фуат абый берәр куплет кына җырлап җибәрә алмыйсызмы? Иштәсем килә. Белмим шул. Татар халык җырын булса да, үзегезнең диктор вакытта әзерләнгән бер генә куплет. Күптән җырлаган юк, ләкин тавыш уянып җитте микән әле җырлау өчен. Сибелә чәчем, сибелә чәчем, сибелә чәчем, тарала. Я отқа сал, я суға сал, я қайғымнан орала. Рахмат ясың сізге. Шыматыр болды. Менә дикторлык эшеннән сез бит әдәбиятка кирип биттегез, име? Әдәбияттан фәнгә кирип биттегез. Менә шу күчеш чырлары авыр булмадымы сезгә? Менә ничегрәк булды ул? Әйе, ул шактый кызыклы булды. Менә күчеш чыры авыр булмады дип куелуда бик орынлы дип уйлыйм. Чөнки менә дикторлык һәм инде укытучылык, әдәбият фәне белән кызыксынып китү. Әгәр дә төптән уйлап карасаң, монда әллә нинди шаккатырлык урын юк. Ни өчен дигән вакытта, әйткәнемчә, өйдә безнең бик күп китаплар иде, затлы китаплар. Аларның инде күбесен әнә шул мал-мөлкәтне алып чыгып киткәндә капчыкларга тутырып алып киткәннәр, ләкин әбием алдан күрүчән булган кладовой өстендәге печәнлеккә байтак кына китапларны яшереп калдырган һәм инде шуннан бер-икесен алып төшеп, вакытлыча гына алыштырып, шундай берсен икенчесенә шулай укып йөргәнен хәтерлим. Һәр хәлдә өйдә укуга шушындай җылы мөнәсәбәт күрдем мин. Һәм инде язу таный башлагач, мәктәптә укый башлагач, мәктәптәге барлык китапларны, ул әдәбиятка карыймы, тарихкамы укып бетердем. Аннан авыл китапханәсенә күрше-тирә авыллардан да алып кайтып, менә бөтен яшь вакытым, яшь үсмерлек вакытым китап белән үтте. Һәм шуңа күрә әдәбиятка булган мәхәббәт миндә инде кичкенәдән тәрбияләнде. Һәм шушы күп укылгач, алар турында мәгълүматым күп булгач, кешеләр белән сөйләшкән вакытта шул мәгълүматларны файдаланасың, китапка таянасың, мисалларын шушылай китерәсең. Ягъни үзеннән үзе ничектер әле
профессия түгел, шушы әдәбиятка якын булып яши башлыйсың. Ул синең рухыңдагы бер байлык, өлеш булып әверелә. Армиягә киткәч тә китап укуны дәвам иттердем. Анда инде әлбәттә рус әдәбияты, чит ил язучылары, әсәрләре. Армиядә 3 ел хезмәт иттем. 3 елда Совет әдәбияты журналын алдырдым. Менә 64 елда булса кирәк, Фатих Хөснинең "Минем тәрәзәләрем" дигән повесты басылып чыкты. Миңа шул кадәр ошады ул, һәм мин Казан утлары журналына Фатих Хөснигә бирегез дип әйтеп хат җибәрдем. Ул хатны Фатих абзый алган, укыган, бик мәмнүн булган һәм миңа узун итеп хат язган. Һәм ул хатында шундый җөмлә бар. Күренә, синең каләмең бар. Язучы булып та китүең ихтимал. Ләкин мин карт шыпшык буларак, әдәбияттагы карт шыпшык буларак ди, шуны сиздем. Синдә тәнкыйтьчелек өстенлек алмый микән? Менә шушындый бер очраклы гына язылган җөмлә име. Шуннан мин инде укыган әсәрләрем турында үз карашларымны, фикерләремне яза башладым. Һәм армиядән кайткач, аңарчы миңа югары уку йортында уку насыйп булмаган иде әле. Казан педагогия институтының тарих филология факультетына укырга кирдем. Ни өчен педагогия институтына? Чөнки яшьтән үк минем укытучы буласы килә иде. Миңа әйттеләр, укытучы буласың килсә, син педагогия институтына бар инде. Университетта анда икенчерәк итеп укыталар. Педагогия институтында мәктәпкә якынрак мөхит анда дип. Менә шушы юнәлеш минем өчен алга таба төп юнәлеш булып китте. Аннан инде мине шушы институтка укытучы итеп чакырдылар. Әлбәттә, радиодан китүе шактый кыен булды. Әмма шунысы бусы да яраткан эшем иде. Һәм миңа әйттеләр, син радиодан китсәң дә, биредә калачаксың, сине чакырачакбыз, файдаланачакбыз синең тавышыңны дип. Һәм ул шулай булды да. Мин инде байтак еллар Татарстан радиосында эшләүне дәвам иттердем. Мине хәтта инде радиода эшләмәвемне кайберәүләр белмәделәр дә. Эшне дәвам иттерә дип уйладылар. Ләкин мин үземә бик әйбәт шәкертемне калдырдым. Тәлгать Хаматшин Башкорт дәүләт университетында аспирантурада укыган вакытта мин аның тавыш мөмкинлекләрен белеп, бәяләп, үзем диктор буларак аны инде шушы юнәлештә тәрбияләп дигәндәй, аңа күпмедер ярдәм итеп, һәм Казанда вакансия ачылгач, ир дикторга аны чакырып китердем, һәм ул бер сүзсез узды, һәм инде 30 елга якын, артырак та түгел микән, диктор булып эшләде. Татарстанның халык артисты дигән исем бирделәр аңа. Хәзер инде ул үзенең Башкортстан ягына кайтып ял итә. Лаеклы ялда. Менә шулай итеп, дикторлык эше минем гомерлек бер юлдашым булып калды. Әле хәзер дә шөкер, рәхмәт, мине чакырып торалар. Әле менә шушы арада анда эшләүче яшь коллегаларым белән мастер-класс уздырырга чакырдылар. Анда да барырмын дип торам. Ягъни
Алар белән элемтәм бүген дә бик ныклы. Бүгенге көндә сез тагын нәрсә белән шөгыльләнәсез, Фуат абый? Бүгенге көндә инде әлбәттә менә тиздән миңа 80 яшь була бит инде. Зур гомер узылган. Инде фән өлкәсендә дә 40 елдан артык эшлим. Бик күп хезмәтләрем басылган, менә аларны системалаштырырга кирәк. Һәм мин инде шуларны барлап, китаплар рәвешенә китереп эшләп утырам. Менә бу бәлә дигәндәй дөнья күләмендә килеп чыккан. Әлбәттә ул бик зур мәшәкатьләр тудырды, ләкин аның күпмедер, әгәр дә шулай әйтергә яраса, миңа шушы эшемне алып бару өчен мөмкинлекләр дә тудырды дип әйтергә кирәк. Ягъни бүтән эшләрдән бик үк мәшгуль булмыйча шушы эш белән шөгыльләнергә туры килде. Бу бер. Икенчедән, әлбәттә, фән кешесе ул инде бер вакытта да үзенең проблемасына, үзе гомер буе хезмәт иткән темаларына тугрылыклы булып кала. Ул читкә китә алмый, чөнки һәр хезмәт сайын, һәр язылган мәкалә анда, китап сайын тау кадәр яңа идеяләр килеп чыга. Аларны тормышка ашырырга мөмкинлеген дә булмаска мөмкин. Ләкин үзең өчен ачыклап, шуларның иң мөһимнәрен сайлап, фәнни тикшерү эшләрен алып бармыйча булмый, аңа жан түзми. Чөнки шундый мәсьәләләр бар. Аларга син генә җавап бирә аласың. Чөнки бүтән кеше әле ул әйберләр турында төптән уйланмаган булырга мөмкин, төптән мәгълүмат җыймаган булырга мөмкин. Менә шушы әйберләрне язып калдырасы килә. Менә шул өлкәдә өр-яңа хезмәтләр язу өлкәсендә дә эшлим. Аннан шунысы бар. Мин гомер буе әдәби әсәрләрдә яздым. Мәсәлән, шигырь яздым мин. Матбугатка чыгару өчен түгел, язып өстәлемә салып кую өчен. Һәм алар бик күп җыелган булып чыкты. Менә мин инде аларны туплап, иң җитлеккәннәрен дигәндәй сайлап, шулай ук бер китап хәленә китерергә ниятлим. Шул вакытта повестлар, хикәяләр җыентыклары да эшлим. Ягъни эшем җитәрлек дәя. Анысы бик әйбәт, чөнки бу яшендә шул эшләрне алып бару, шуңа мөмкинлеген булу, ул зур бәхет. Моның өчен мин инде әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә чиксез рәхмәтемне әйтәм. Эш урыныгыз сезнең университетта дип беләм. Бүген дә әле мин Казан Федераль университетында татар әдәбияты кафедрасы профессоры вазифаларын башкарам. Әлбәттә инде теге тулы күләмдә түгел, ләкин шулай да күп булмаган сәгатьләрдә дә шәкертләремә мөмкин кадәр бай мәгълүмат биреп баруны дәвам иттерәм. Минем өчен монысы да зур бәхет әлбәттә. Рәхәтләнеп утырырым сезнең дәрестә. Мөмкинлекне юк шул. Сезнең оныкларыгыз бармы, Фуат абый? Бар, ике онугым бар. Татар теленә мәхәббәт уята алдыгызмы аларга? Уята алдым, чөнки менә бер онугым инде аңа хәзер беренче елдан 30 яшь тула. Ул татар урта мәктәбен тәмамлады. 90-нчы елларда 18-нче татар гимназиясе Горький Таулык бистәсендә
бик әйбәт кенә уку йорты шуны тәмамлады, ягъни татар телен, әдәбиятын әйбәт белә. Ягъни бу мәсьәләдә бер нинди дә проблема юк. Һәм хәтта рус татар әдәбиятлары бәйләнеше юнәлешендә кандидатлык диссертациясе язды. Әле якларга өлгермәде. Ягъни ул ниндидер күләмдә минем эшне дәвам иттерүче дип тә әйтә алам. Икенче оныгым әле мәктәптә генә укый. Ул да әлбәттә үзебезнең милли мөхиттә тәрбияләнде. Алга таба аңа да өметебез зур бу мәсьәләдә. Кайсы мәктәптә укыйсыз булмаса? 139 мәктәптә укый. Ул әйбәт мәктәп, үзебезнең янда гына. Өченче сыйныфта гына. Менә татар телен гаиләдә генә саклап буламы? Сез ул фикергә ничек карыйсыз, Фатабай? Әлбәттә, татар теленә нигез сүз дә юк, гаиләдә салына. Гаиләдә тел мөхите, туган тел мөхите булырга тиеш. Бала әлбәттә инде әннә, әттә, әби, бабай дип сөйли башларга, ягъни теле шул сүзләр белән ачылырга тиеш. Ул инде дөньяны, тирә-якны үзенең ана телендә белә башларга тиеш. Чөнки бала ана карынында 9 ай дип әйтәбез бит инде. Шул вакытта ук әнисенең моңлануын, бишек җырлары җырлавын, аның сөйләшүен тыңлап үсә. Әнә шунда вакытта ук. Һәм инде тугач иң беренче шулай ук ананың тавышын ишетә. Анасы иркәли. Аны үзенең күкрәгенә куша дип әйтик. Менә бу тавыш шул кадәр аңа таныш, әле бүтән тавышларны ул кабул итми. Ана тавышы аңа таныш. Шуңа күрә ул әйтсә, ул яратып сөйсә, ул кинәнә, рәхәтләнә, аңа игътибар итә. Чын мәгънәсендә теге без әле зурларга куелган таләп белән әйтмибез ул игътибар сүзен. Ул ниндидер сиземләү белән ананы бүтән тавышлардан айыра. Һәм инде әлбәттә ананың сүзләре, сөйләме аның өчен шул кадәр табигый кабул ителә. Аның моңы, бишек җыры. Менә шуңа күрә күренекле драматургыбыз Туфан Миңнуллин «Әниләр һәм бәбиләр» әсәрендә сорый бит: син бишек җырын беләсеңме? Бишек җырын тыңлап үстеңме? Шул кадәр дөрес тотып алган безнең драматургыбыз. Һәм бу бик мөһим. Һәм инде әлбәттә гаиләдә бар тик туган телдә булырга тиеш мөхит. Чөнки әгәр дә бала каядыр бер 3 яшькә кадәр ана теле мөхитендә тәрбияләй икән, аның инде күңел дөньясы милли рухта була. Һәм инде әлбәттә кичкенәдән ана сөте белән кергән бу шушындай кыйммәтле яклар аның күңеленә ныклап урнашып калалар. Бездә кайчакта шушылай тәрбияләнгән балаларда, балалар бакчасына киткәннән соң аны әнә шул татар балалар бакчасы дип бирәләр үзе. Ләкин каядыр бер ярты елдан инде ул башка телдә сөйләшә башлый. Һәм хәтта шул балалар бакчасын тәмамлаган вакытта
үз ана телен unutып җибәрергә дә мөмкин. Димәк, бездә балалар бакчасында тәрбияләү методикасын тамырдан үзгәртү таләп ителә бүгенге көндә. Моңа без игътибар итсәк иде. Аннан укыту мәсьәләсе. Баланың фикерләве, үз ана телендә фикерләве мәктәптә дә дәвам итәргә тиеш. Менә 19 гасырның бөек рус методисты хәзер 19 гасырның бөек рус методисты педагог Ушинскийның шундый сүзе бар. Башлангыч сыйныфларда бала үз ана телендә белем алырга тиеш. Менә бу мәҗбүри әйбер дип куя ул. Ни өчен алай ди? Чөнки баланы башка телдә укуга күчергән вакытта аның бүтән игътибары шушы яңа телне үзләштерүгә китә. Ягъни ана телендә формалашкан фикерләү дәрәҗәсе туктап кала яки чигенә, ягъни аның фикерләвендә каядыр бер 2 елга якын артка калу барлыкка килә. Димәк, бала табигый рәвештә үскән үз ана телендә кимендә башлангыч сыйныфтагы белемне үзләштерергә тиеш. Инде башлангыч сыйныфта ул башка телне дә өйрәнә, һәм инде урта сыйныфларда укыган вакытта аңарда ниндидер шушылай тел мәсьәләсендәге шикләү барлыкка килми, ул инде табигый рәвештә 2-3 телдә дә фикерләп китәргә мөмкин. Ләкин бу вакытта да без инде сүз дә юк, ана телен өйрәнүне һәм телнең иң якын юлдашы булган әдәбиятны өйрәнүне дәвам иттерергә тиешбез. Менә шундый канатлы сүз бар бит инде, ул чынлап та дөрес. Без берничә телне өйрәнәбез үз гомеребездә. Кимендә 3-4 телдә зыялы кешеләр сөйләшәләр. Ә менә ана телен гомер буе өйрәнергә кирәк. Бу бер караганда сәердә яңгыр кебек. Ничек инде ана телен белмибезме без? Гомер буе өйрәнергә кирәкме? Чөнки ана телен без бүтән телләрне өйрәнгәндә кебек кенә өйрәнергә тиеш түгел. Чөнки ана телебездә без күпкә киңрәк бурычларны хәл итәбез, башкарабыз. Без анда име гаиләдәге мөнәсәбәтләрне без шул телдә яратабыз да, без шул телдә нәфрәтләнәбез дә, без шул телдә табигатны да күрәбез, без шул телдә үзебезнең үтә нәфис, зәвыклы фикерләребезне дә белдерәбез. Әмма бүтән телләрдә без мондый мөхит белән бик еш очрашмаска мөмкин. Аларның бу дәрәҗәдәге төрле катлаулы бурычлары белән очрашмаска мөмкин. Ана телендә без чын мәгънәсендә бу бурычларны камил хәл итәргә тиешбез. Менә шуңа күрә ана теле безгә күбрәк кирәк, ул күбрәк файдалы. Ана телендә без табигый рәвештә яшибез. Менә шуның өчен кирәк ул ана телен белүне гомер буена камилләштерә бару дип әйтәбез без.